Казан шәһәренең район хакимияте мобилизацияләнгән гаиләләр өчен батыр карталарын таратуны дәвам итә. Бу хакта тулырак алдагы видеоязмада. Мобилизацияга алынганнарның гаиләләренә төрле мәдәни чараларга барыр өчен Добрая Казань оешмасы батыр карталарын тарата. Гаиләдә ничә бала була, һәр балага бу карт бирелә. Балаларга батыр картасы әниләре яисә туган тумачасы озатып йөрү шарты белән бирелә. Шәһәребезнең 40 мәдәни оешмасы әлеге хәйрия чарага кушылды инде. Казан циркы иң беренчеләрдән ярдәм кулы сузып, тамашаларына батыр карталары белән килүчеләрне көтеп кала. Наша позиция такая, что мы сейчас не про заработки, мы сейчас про оказание. Без акча эшләү, табыш алу турында уйламыйбыз. Һәммәбез дә бүген хәлебездән килгәнчә ярдәм итәргә тиеш. Бу безнең гражданлык позициясе. Карта белән билет алганда оештыручылар яшь чикләүләренә игътибар итү мәҗбүри дип белдерә. Батыр карталарын алу буенча туган сорауларга 558 74 18 телефон аша мәгълүмат алып була. Эльза Ахмәтҗанова, Ралина Абрамова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.